Мен анда орыс тілінде Хрущев шыры хақында видео түсірген едім. Сөйледім енді. Видеоға кірмеді беттен анда көрінішілер. Ол тігі Өзек телевидениеда Мәскеуде хроникалық кадрлар қоялар. Тағы нәрсе шунда бара-бара бәлки көп халық қараса, мен шулай шул рәвіште де ұйыштырырмын. Қазір әлі тек сөйлейм генә. Менә шул кеше Хрущев, кешеме, үшінші күнме, Хрущев шыры хақында видео ясадым да, шунда орыс тілінде. Соңыдан мен ойладым, әйтем, татарша да сөйләргә була. Кімдір қызықсына, әнә тігі Қазақстан һәм Өзбекстан яқларында бигрәк талар қызықсына татарша сөйлә дип торалар. Біздің халқыбыз арасында да туған тіл белән қызықсынғаннар бар. Шуңа күрә мен инде аларны хөрмәт итеп татар тілінде шушы Хрущев хақында видеоны тапшырасым килә, ясыйсым килә. Менә шул біздің инде қараушылар арасында хөрмәт бармы? Аны күрербез. Үтенеп сорыйлар, кайсы вакытта таләп итәләр, татар телендә алып бар диләр. Тырышасың, ваемсыз калалар, карамыйлар, кызыксынмыйлар. Бер хуплап комментарий да юк, лайк та юк, бер нәрсә дә юк. Аптырап торам, әнә күрше җөмһүрият бар. Төрки халык дип санала, алар инде аңлап та булмый сөйләгәннәр, төрки халык дип санала. Әмма аларда бик күп кеше карый. Шул күзгә ташланды шунысы. Халык аз булсамы, караучылар халык аз булса, әйе, шул халык арасында бик күп киң күләмдә карыйлар. Нигәдер? Бездә алар, бәлки, минем фикрем буенча, җөмһүриятендә дә ничә алар 60-мы, 70-мы, 80% тәшкил итә төп халыгы шунда. Икенчедән, алар ничә процент, әллә 90, әллә 80% халыгы шул җирдә яши. Безнең бит халык таралып беткән. Шунасын безне Мәскәүдән элек, мәсәлән, шул Хрущев шырында аларны бик дошман дип күрмәгәннәр, безне дошман. Алар да нефт та тапмадылар, бер нәрсә җитештермәделәр шулай. Шуңа карамастан аларны тимәделәр, безне менә Никтер Никит Сергеевич дип, мин аны журналист буларак бер карашым бар. Татар буларак икенче карашым бар. Мин аны теге чыгарышта күбрәк журналист буларак урыс телендә аны хакында сөйләгән идем. Хәзер татар буларак сөйләсем килә. Килде ул. Менә тап шушы вакытта җәмәгать. Менә хәзер бездә 24нче ел, ул 1964 елны шушы вакытта, бәлки юк, иртәрәк булгандыр. Бераз сентябрь булган микән, октябрьме? Аны кайчан әле шул октябрьдә төшерделәрме? Ул юк, җәйен азагында килгән Татарстанга. Мин әле шул менгә тауга да мендем. Анда Высокогорский район дигән Биектау районы татарча. Шунда менеп төштем мин анда тауына, миңа сөйләделәр. Вакытында Хрущев килде имеш, шушында тауга менделәр машиналар белән, ничә машина. Шуннан соң анарга күрсәттеләр. Менә урысча әйтмешли, Ромашкинское месторождение дигән. Шуны күрсәттеләр ди анарга. Артыннан та килә, сул яктан кеше килә. Сөйләшеп тә булмый инде. Шунда мактанып сөйләделәр ди. Бер чиләкме, юк, ни хәтле дип әйттеләр әле. Бер чиләк нефть хакы ди.
ничек менә себестоимость дип атыйлар бит урысча. Күпмегә төшә табу шығым. Бір стакан газировка хақына төшә дип. Күрдегезме? Менә шундый арзан килгән нәрсә. Алар аны кадерен белмәде инде ул. Брежневта вакытында бигрәк тә бөтен ниләргә, халыкларга таратып Африкадагы төрле дәүләтләргә теге нәрсә дип оны инде беләсез инде татарча хәзер тәрҗемә итеп кирәкме юкмы аны әйтергә. Шунда безнең белән бер төрле тавыш бирсен дип, шуңа күрә безнең хатта университетта укытучылар да шулай сөйләде вакытында. Онда шулар Африка дәүләтләре Советлар Союзы белән бергә ризалашып, кул күтәрсен өчеп, аларга гел шул миллион долларларны өләшеп торды. Бирде Леонид Ильич безнең хөрмәтле дип, дорогой дип, кадерле инде ул татарча әйтсәң. Шунда булды. Шундый хәл. Үзем Татарстаны шул чакта әле минем бергә укыган урыс малае Орскидан сөйләгән иде. Мин Татарстан белән горурланып сөйләгән идем. Ул вакытта нефтне агызып кына торды Татарстан. Мәскәүгә анда инде май, ит, каймак, сөт, ул нәрсәләр китеп барганны анда сүз дә юк инде. Ул инде бераз яратмыйчы. Телевизордан гел шул бер халык без бер халык дип бер телдә сөйләп тора, шалаш тәрбияләнгән шулай. Әгәр дә ул бераз татар авылында торган булса, татарлар арасында яшәгән булса, эшләгән булса, бәлки бераз йомшаграк карашы булыр иде. Бу инде Орскидан да бераз татар бар, алар инде Татарстанда да түгел. Шуңа күрә алар бик күбесе урысча сөйләшкән татар бик исе китмәде. Мине артык теге дәүләт инде дип әйтәм инде. Җумһуриятыбыз хакында сөйләгән чакта ул миңа инде бер вакытта чыдый алмады да, менә мин хезмәт иткән идем ди, Казаннан еракта түгел, шунда ди бер авылга кергән ик, бер әбигә су сорарга ди, анда хатта электричество да хатта булмады ди. Шунда ди син ди менә мактанып хаман сөйлисең. Мин уйлап торам, ул бит безнең гаип анда юк. Безнең халык хөкүмәт таләп иткән, безнең халык үтәп торган. Хөкүмәт сораганны халкыбыз биреп торган. Нәрсә кирәк тагы инде, нәрсә җитмәгән. Шул менә күлгән булып. Инде мин ишеткәнем анда безнең башкалалар бар әле. Шуны башкаладан ерак түгел. Әйтмим инде, акыллы кеше аңлар. Шул башкалар янында гына ничә дистә чакрым, анда да шулай утсыз утырганнар ди. Менә шундый хәлдә яшәделәр. Мин инде гафу итегез, иркенләп сөйлим, чөнки мин ашыгыч рәвештә сөйләмим, кемгә кирәк ашыгыч рәвештә аерым сорасыннар. Менә акча җибәрәбез, шулай дип, шунда мин аларга аерым кыска гына лекция язып кагазга аерым сөйләп бирмен. Чөнки мин иркенләп сөйлисем килә. Минем бер кеше алдыннан бурычым юк. Кемдер миңа яза, менә алдан кагазга яз, шуны сөйлә дип әйтерсең. Сез бит түләп торасыз, шуңа күрә мин мәҗбүри эшләргә тиеш. Уйнап әйтәм инде. Шул менә Никит Сергеевич идарә итте, әмма ул менә Татарстаннан нефтне суырып кына тордылар. Ул шунда килде, анарга чак-чак бүләк иткәннәр, ул аны нинди кукурузларыгыз бик ире үскән икән дип нитеп калган инде. Сокланып калган. Анардан соңдан кемдер көлгән, әйткәннәр, Никит Сергеевич, бу кукуруз түгел, бу татарның шундый ризыгы бар дип. Хәзер менә бар Мәскәүдә җитәкчеләр, алар чак-чакны беләләр, кукуруз белән бутамыйлар. Никит Сергеевич бутады, чөнки ул вакытта безнең халык хакында бер нәрсә сөйләмәделәр. Муса Җәлил сугышта булды, аның вакытында Советлар Союзы герой дип бирделәр. Инде бүләкләделәр инде. Орден белән нәрсә дөньяны калдырган булса да. Бер кино юнәп төшермәделәр, кара төстә бер кара ак төстә төшерделәр дә аны. Ансы да әле кем әле кайсы вакытта кирәк тә онтан да торам, ул шул
бір орыс артисті түшті. Орыс енді татар арасында тұрған болса аңнар еді ол татарны. А бұл нешек енді өзеншәлігі нешек бізге енді жеткізе енді ол мәселен. Ана ол тігі Давыдовны ойнады, подняты целина кинода, фильмда мәселен. Тағы қойда шынды. Керек мәгенде ол Искатша фамилиясы. Сіз біләсін шул Давыдовны Искатшырсаңыз, көз алдына кетірісіз әлі. Аны халық бек қарамады. Әлі мен мұнда да Татарстанда келіп газетте эшләгән шақта шул аптыратадыр. Мәктәпләргә барсаң, юные зоргинцы дип, юные зоргинцы әллә кайдан алганнар, ул безгә Татарстанда булмаган кеше, безнең Татарстанга катнашмаган, монда шул кеше хакында имеш анларга багышлап пионер отрядлары нәрсәләрне юные зоргинцы дип атап, жалильцы дип Татарстанда яшәп, ул зорги ничек файдасы килгән әле айрым сөйләр без әле. Бармы, юкмы файдасы? Ул Сталинга төрле информация килеп торган хәбәрләр, ул ышанмаган аларга, шуңа күрә аның файдасы булдымы, юкмы? Муса Җәлилнең файдасы булды инде, зур булды файдасы. Шуңа күрә минемчә ул әгәр дә кемдер каршы булса, мин әйтермен, яри Җәлил Зоргидан югарырак түгел, әмма тиң бер дәрәҗәдә кабул итәргә кирәк дип. Юк, тегене урыс әйтә ореол романтики дип шулай күрсәтергә тырыштылар. Безнең Муса Җәлил тилмереп, анда тагы аның белән ничә язучылар, балалар язучылар, балалар шагыйрьләре, алар хакында бер сүз юк. Шул Муса Җәлил генә кемдер язган бит, урысмы, неме? Жалильцы умирали с улыбкой на лице дип, нәрсә дип язган, хатта бәя биргәннәр шулар, югары бәя. Юк, без инде союздаш республика булмаган күрә, безне инде кимсетеп, шулай, шуңа күрә Никит Сергеевич кайдан белергә тиеш ул? Ул Үзбекстанга барса пулау, Казакстанга барса бишбармак, аны белән каршы алсалар, о, бишбармак, я люблю дип, шулай дип әйтер иде. Әмма ул безнең шәкшәкне әйтерсең шунда яшәп, ничә ел эшләп, татарның ризыгын да белмәгән. Төп ризыгын инде. Менә барсын да инде безнең бер кеше Мәскәүгә ипи тузны бирсеннәр, бу нәрсә дип торсын. Шуны көлке инде ул, җәмәгать, көлке. Шунда бәлки ул шу надан булган күрәме, бер айдан соң эшеннән төшерделәр, ул күп нәрсәне белмәгән күрә. Белмәде ул җәмәгать, аныңга каршы фитнәме нәрсә дип әйтәләр инде шул теге. Эшләргә уйлап йөргәннәр аны, әзерләнгәннәр. Анарга каршы шулай ул диңгездә су кырып йөргәндә, янында аның менә тагы онтыла шул фамилиясе, әрмән фамилиясе, ул әле ничә генераль Саркатипләр янында эшләгән шундый кеше Микоян. Шул булган. Ул да белеп, бәлки аны ачмагандыр, анарга ачыктан-ачык сөйләмәгәндер, ул белсә, бәлки шул ук әйтәләр, шул Киевка барып, шул округта, хәрби округта, мәсәлән, ярдәм сорап бер нәрсә эшләр иде ди. Ул ышанмаган, тик аны Мәскәүдә каршы алганнар Мәскәүдә аны. Бер-ике кешеме, ни барсы, бер кеше үзәк комитеттан. Ул шунда да шикләнмәгән. Кайда калганнар дип сораса, анарга җавап биргән тегесе, алар Кремльдә сине каям шунда көтеп утыралар дип. Шундый хәл булган. Шул инде надан, ул инде яхшылыкларда булды, яманлыкларда булды. Татар халкына минемчә ул бер нәрсә анда булмады, чөнки ул Брежнев чорында да әллә нәрсә булмады. Шул Казан, мин кинода күргән идем. Казанны анда гади дисә була, гади түгел инде. Шундый Хрущебы дип атылар, ул инде Трущобыны Хрущебы дип атаган берсе. Шундый шартларда Казан яшәде. Мин кинода күрдем, бер вакытта Казанның йортларын күрсәттеләр. Инде 90-нчы еллар башларында мин барып чыккан идем. Мин 92-нчы елнымы бөтен дөнья конгресс татарының берсе булган идем. Шун алдынан бу йөрдем. Кремльнең янында гына. Мин инде ул вакытта тарихны бик белмәдем. Миңа Кремль изге җир дип
Бірақ ойласаң жері әйе, кирмәне алай түгілдір, жері, изгі жер енді. Ата-бабаларыбыздың шунда артығын сөйлемеймеді. Жері, шуңа көре мен аптырап қалдым. Тап Кремль янында Янәшә деп әйтелер. Шунда искі йортлар, анда ішіп отыралар, тәмәкі тартып, сүгініп. Мен қарадым да, аны қазір ол жоқ еттілер енді, анда майдан ясадылар. Анда сіз Кремль, Кирмән енді татарша шуны янында ұсағыз, көрәсіз енді сіз аны, көрәсіз анда. Жоқ алар йортлар. Ол ауылдағы йорт шекілі, бик әшәкі шунды, шул йортларыны жоққа шығардылар да, майдан ясадылар. Мен шуны аптырап қарадым. Тігі асоциальный элемент деп атылар бит. Шулар болды шул яқта. Ерлі қатын арақ ішіп, тәмәкі тартып сүгініп отырғанларын. Ол міне Татарстанға келіп, бәләнбай нефт келі, ақша келі. Ол бет шетелдерге нефтіні сатып, миллионлар долларлар кіріп тұрды бюджетқа. Ол шылтығы мен ойлаған едім, Сталин түзмәген йортлар халық үшін Хрущев ник шундай кең көлемде түзген деп ойлаған едім. Шул мен енді біраз ойлап тұрам, ол Татарстанның нефті кең көлемде тапқанға көре, шул ақшаға құтырып алар бүтін СССР көлемінде йортлар түзділер. Мен әлі Екатеринбург шәһәрінде нәрсе болған едім. Студент шағымда шунда меңе қарауылшы болып жүрген едім. Йортларыны түзіліп жатқан йортларыны қараулағанда меңе ауылдашының малайы айтқан еді. Малай айтты, ол міне де, сен соң келдің әлі де. Ілекті міне шушында кең көлемде түзгенлер йортларыны. Орыс айта бет, как горячие пирожки. Шун кібік, қойнар пирожкилар кібік. Тек йортларыны жетіштіріп тұрғанлар, түзіліш бик барған. Анда да қарадым мен, әйе біздің университет, ол да әлі, білесіз ме, Хрущев заманында түзілген 30-шы жылларда мен ойлаған едім. Фотоларына қарап, біраз қана көрдім де, анда барасың, нәрсе деп әйтелер, Чекистский городок деп, нәрсе деп әйтелер. Ұнттым енді шында 17 йортмы, біреулерінде генералар яшаған, біреулерінде юғар офицерлар, бір есет деген қонақхана, анда енді я ғайләсіз, я айырым бір кішкіна ғайләлі шул қызмет иткәлләре яшаған енді шунда. Шуны түзгәннәр соңыдан ол шул қонақханаға әйләнгән, анда Дзержинский исемендәге мәдәният йорты, ол біз студент шағымызда университет янында киноға йөридік, анда санда әлек шунда яшәгәннәр бик шундай ничек инде урысча әйтмешле серьезные люди дип әйтәләр. Бездә әйтсәң кырыс дип әйтергә була инде. Кырыс шәхесләрме, кырыс кешеләрме, шулай дип строгий, серьезный шундай кешеләр анда яшәгән. Әйе. Мин шунда уйлаган идем. Безнең университет күршедә булган, шуны күргәннәр дип. Юк, университетны әллә шул 56 ел, әллә шул Хрущев чорында төзгәннәр аны. Шул вакытларда, әйе. Анда Совнархоз дип, башта Свердловск уголь дип, күмер ягъни Свердловскның шул җитәкчеләре утырган, шуларга шундый максат булган, бирергә бирмәгәннәрдер бәлки, ул юкка чыккандыр. Шунда инде Совнархоз итеп биргәннәр. Ул вакытта Хрущев вакытында партияны ике өлешкә бүлгәннәр иде. Сельский һәм промышленный дип. Авылларда, колхозларда бер бар иде. Нәрсә дип атылар, ул вакытта народное хозяйство. Әллә ул хатта обкомларда булганмы шулай? Сельский обком, тагы нәрсә дип атаганнармы? Менә монда Совнархоз дип, Совет народных хозяйств дип шулны бинаны шуны биргәннәр. Бер вакыт узгач инде аны
тапшырганнар университетка. Ул инде Ленин аны 20 елында Горький бик артынан күп йөргән, шуңа күрә Ленин кул куйганда декретка Горький исемендәге дип атап университетны ачып җибәргәннәр. Алар янында торган, анда янында бер нәрсә төзелмәгән, тик оперный театр, ул революция кадәр төзелгән, анда февраль революциясе узгач гел митинглар булган, митинглар урамда бит сук, шуңа күрә митингларны оештырганнар. Анда оперный театр көн сайын эшли алмаган, аралаш ясаганнар. Бер көн опера, бер көн митинг. 2 ай дәверендә ди митинглар барган ди. Шул уйлаганнар, менә хәзер революция буржуазная оештырдык, нинди юл белән китербез дип шулай булган ди. Кайнап торган ул вакытта. Ул бит эшчеләр бит шәһәре, анда Яков Свердлов, товарищ Андрей дип төрле аның ялган исемләре булган иде. 2нче, 3нче, 4нче исемләре, кличка дип атыйлар. Шунда килеп товарищ Андрей дип, шуңа күрә анарга куйганнар һәйкәл. Ул һәйкәлне мазаклыйлар. Соңдан Советлар Союзында Брежнев чорында киемдә юнле булмаган тагы нәрсә, шунда кызык сөйлиләр, имеш, менә Уральский политех институтта анда ди тради Киров ди. Ул Киров карап тора, бу университет ягына шул тарафка карап ди. Сөйлиләр, мазаклап, ул менә шул товарищ Андрей, кайда шундый яхшы тужурка алдың дип сораган була, имеш. Кайдан шундый тужурка алдың дип мазаклыйлар инде шул вакытта. Ул күрсәтә теге якка, теге күпер анда буа пруд урысча инде. Буадан чыккач, анда үзәк универсаль кибет шул якта. Шул якта бар, бу ягында майданда Ленин 1905 елына багышланган майдан бар, площадь 5 года дигән, анда Ленин һәйкәле тора. Ленин шул теге үзәк универсаль кибеткә борылып тора. Шуңа күрә менә тегеннән имеш Киров сырый. Кайдан алдың шундый яхшы кием, пиджакмы, нәрсә дип торый, теге кулы белән күрсәтә товарищ Андрей ди. Теге товарищ Андрей күрсәтеп тора Свердлов Ленинга, менә Ленин үзе чиратта инде шул теге универсаль кибет ягына кулын сузып, менә шушында барыгыз, товарищ иптәшләр, шу якка барыгыз дип. Шундый мазак булган. Җәмәгатенә шул мазак белән мин беренче өлешен тамамлыйм. Чөнки аны беләсезме, кемдер менә карый, мин аны 20, 30, 40, 50 минут кызыкны сөйлим, һәм азагында бер 20 минутмы калганда алай кызык түгел анарга. Шуңа күрә алар лайк та куймый, исләрдә китми, әйтерсең аларга кемдер бурычлы. Шуңа күрә мин кыска ясыйм. Икенчедән, кешеләрне, сезнең ягъни вакытыгызны хөрмәт итеп, кем тели үзек шундыйларны тыңлар. Хәзер мин икенче бүлеккә күчәм. Менә шул теге мазак белән тамамладым. Ул мазак сирәк кайда бар, бездә университетта укыган чакта да ишетмәгән идек. Соңдан шунасы миңа берсе сөйләп бирде. Менә шундан беренче бүлек тамамлыйм, икенчесен карарга рәхим итегез.